Хәерле көн, хөрмәтле укучылар. Технология дәресен башлыйбыз. Бүгенге тема орнамент ясау. Бүгенге дәрес безнең шундый үрнәк орнамент ясаячакбыз. Әйдәгез, аны ничек ясарга икәнен карыйк. Ул сыгылма һәм туры почмак кебек элементлар ярдәмендә ясала. Безгә бизәк ясар өчен төп корал форма кирәк булачак. Эш барышында элементларның симметриясын барлыгын онытмыйк. Шуңа күрә элементларны тутырып, тулысынча ясау мөһим түгел. Ә бер тапкыр сызу, бору күчермәсен уңай яки сул якка кулган ярты өлешен күчереп кую җитә. Әйдәгез, орнаментларның нинди өлештән торуын карап китик. Өске өлеше туры почмак, ул сыгылма күчерелгән. Чит почмаклары яфрак формасында түгәрәкләнү өчен дуга сыман булырга тиеш. Моның өчен безгә 90 мм почмак радиусын язарга кирәк. Менә беренче яфрак килеп чыкты. Киләсе адым, менә бу яфракны күчереп зурайтабыз. Форма ярдәмендә сегментларны сыгылма итеп һәм безгә кирәк булган формада бирәбез. Шулай итеп, бездә 3 төрле яфрак барлыкка килә. Монда барысы да гади. Без элементларны күчерә алабыз, горизонталь рәвештә икенче яртысын куябыз. Аларны бер-бер артлы урнаштырабыз. Киләсе адым, эчтәге элементларга күчәбез. Башта безгә түгәрәк, ягъни эллипс ясарга кирәк. Аннары сегментларны сыгылма итеп, без аны тамчы формасында үзгәртә алабыз. Орнаментның урта өлеше 3 яфрактан тора. Моның өчен безгә бизәкнең өске өлешендә 2 төрле яфракны күчерергә һәм вертикаль рәвештә 2 яртысын куярга кирәк. Орнаментның аскы өлеше шулай ук яфраклардан тора. Моның өчен безгә орнаментның өске өлеше тагын бер кат кабатларга кирәк. Вертикаль рәвештә икенче яртысын куябыз, аларны бер-бер артлы урнаштырабыз. Түгәрәк почмак ясар өчен без ясалган тамчыны күчерәбез һәм аны зурайтабыз. Олы почмак кырыена түгәрәк яки эллипс кечкенә итеп ясыйбыз. Ясалган элементларны күчерәбез. Горизонталь рәвештә икенче яртысына куябыз, аларны бер-бер артлысына урнаштырабыз. Орнаментның өске, урта, аскы өлешләрен бергә җыябыз. Соңгы адым, безгә бу орнаментларны буярга кирәк. Өске яфракларын аерып чыгарабыз һәм кызыл төскә буйыбыз. Урта орнамент коңгыр төскә, аскы яфракларын яшел төскә буйыбыз. Менә безнең орнаментыбыз килеп чыкты. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.